Hanımlar hem efendiler, İsənmisiz tamaşaçılar? Benim ismim Gülnaz Səfərova. Nəqşuşu sözlər bilən Xaratnat MTV telekanalından barışı Yona Yıldız tapşırığı başlanıp giteydi. Bugün 13 dekabr biz Filarmoniya konsertlar zalında. Hem bugün Bars Media kompaniyası, hem Tataristan Respublikası Prezidenti Rüstem Nurgaliulla Minnixanov yardımı bilen uyuşturulgan Yona Yıldız proyektinin gala konserti. Tezden әлеге сәхнәгә шушы бәйгенең барлык этапларын узып, финалга эләгә алган егет кызлар чыгачак. Әлегә әйдәгез шушы проектның мәртәбәле жюри әгъзаларын сәламлик. Алар бүген залда. Динә Гәрәева, Барс Медиа компаниялар төркеменең үсеш һәм инновацияләр директоры, Татар эстрадасы эшлеклесе. Лина Арифулина, танылган Рәсәй актрисасы, режиссер, продюсер, зур телевизион шоу һәм проектлар оештыручысы. Дуслар, безнең махсус кунагыбызга, Мәскәүдән килгән кунагыбызга аерым көчле алкышлар. Элвин Грей, Радик Юлиакшин, Башкортстанның атказанган артисты, татар, башкорт һәм рус телендә җырлаучы, танылган Рәсәй башкаручысы, аранжировщик, композитор, саундмейкер. Зәйнәп Фәрхетдиновага көчле алкышлар. Татарстанның халык артисты. Репертуарында 500-дән артык җыр бар. Аның җырларының күбесе татар эстрадасы музыканың алтын фондын тәшкил итә. Һәм Руслан Әхмәдиев, Барс Медиа компаниялар төркеменең арт директоры. Барыбыз да әзер. Безнең залыбыз нормага туры китереп тулган. Зал тулы тамашачы дип әйтә ала. Без инде сәхнә артында конкурсантлар куркып үзләренең чыгышларын көтә. Шуңа күрә сезнең алкышлар аларга, сезнең елмаюлар бүген бик тә кирәк булачак. Тиздән алар сәхнәдә бер атлы чыгыш ясый башлар. Әлеге гала проектны ачып җибәрү не без Гөлназ Асаевага тапшырабыз. Каршы алыгыз, дуслар.
açılgan gülday sulğan Yürek türü sağışlarga tulğan İki yakta iki yarda yaşar Köpme yaşlığı biz eren bulğan Mehabetsiz sanduğaçta yaşayalımı Akışlarda tınavıyla Silmine eminsine sağlanıp yoksanıp Köpmeğinler uzda zayağa Mehabetsiz sanduğaçta yaşayalımı Akışlarda tınavıyla Silmine eminsine sağlanıp yoksanıp Köpmeğinler uzda zayağa Радик Шарафиев, 21 яшь, Әтнә районы Түбән Бәрәскә авылы. Здравствуйте. Здравствуйте. Рады вас видеть, рады Взаимно. встрече. Привет. Так, вы уже знакомы, Радик Гульнас. Радик у нас конкурсант. Для него это конкурсный номер, волнительный. Поэтому маленький совет от вас. Как лучше исполнить эту песню? Может быть, как побороть волнение? Жыр инде ул нык авырлардан түгел, аның инде ниндидер анда диапазонлы жыр дип булмый, шуңа күрә иң мөһиме монда ул жырны тоеп башкарырга һәм жырның эчтәлегенә барыбер ничектер кирип, матур итеп башкарырга. Яхшы, рәхмәт. Конкурсларга килгәндә инде беләсеңме, була конкурс җырчылары, була концерт җырчылары, әйме. Кайсыдыр җырчыны жюрилар ярата, кайсыдыр җырчыны тамашачылар ярата. Нинди җырчы булырга телисең, ал инде бүтән нәрсә синең кулыңда. Шуңа күрә дулкынланма, бүтән нәрсә яхшы булыр ала бирсә. Рәхмәт. Гөлназ белән мин беренче чиратта танышуыма бик шат. Һәм инде минем шикелле яшь җырлаучыга шундый зур артист белән җырлавы зур бәхет, зур шатлык. Минем күңел синдә, синең күңел миндә, уйланып таң ату, яшерен ярату. Беркем дә белмәсен, беркем дә күрмәсен, тимәсен тик күзләр, кермәсен ят сүзләр. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм, төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яры, мин башканың бары. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм, төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яры, мин башканың бары. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Мине күзлисең,
Min de seni közleyim Sen beni izleysen Min de seni izleyim Nega şolay nishlab Sensiz bulmay yaşab Sen o'ngina kerak Bo'tinmas yurak Unutada yo'g'altadolmayim Tushlarga kirasan umid keltirasan Sen boshqaning yara men boshqaning para Shunday qiziq turmush shunday qiziq yozmish Unutadolmayim yo'g'altadolmayim Tushlarga kirasan umid keltirasan Sen boshqaning yara men boshqaning para Shunday qiziq turmush shunday qiziq yozmish Hey, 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 yozmuş. Bu yazmish Yüreğine kokma, unutma, unutma. Yo'g'altma, yo'g'altma, sovsiyini saqla. Keragini qoqma yoqti hisni saqla Bir qachon unutma umidimni oqla Unutadolmayim yo'g'altadolmayim Tushlarga kirasan umid keltirasan Sen boshqaning yara men boshqaning para Shunday qiziq turmush shunday qiziq yozmish Unutadolmayim yo'g'altadolmayim Tushlarga kirasan umid keltirasan Sen boshqaning yara men boshqaning para Shunday qiziq yozmish Gulnaz Asayeva, Radik Sharafiyev. Radik oshiqma sahnadan ketarga butun kishi seni ko'rsin, Gulnazni ko'rsin. Gulnaz Asayeva, Radik Sharafiyev dueti. Eng birinchi duet. Aytırga kerak Radik Sharafiyev Yangi Yulduz proyektida qatnashib tomoshachilarning esinde qolgan yigitlarning birisi, chunki ul har vaqt aktiv bo'ldi, ham aloyg'ina da tugul, jurlardan tish va ul o'zida jurlar ijod etdi. Masalan, Aydar G'alimov repertuaridan Buran jirin naqmini aliga yigit yozgan. Bugungi konsertda kim bilan kim jurlisi, nishik belgilandisan degan so'rov bordir sizda. Yangi Yulduz proyektining muzikal prodyuseri, proyektning vokal o'qituvchisi, Moskvadan kelgan bilgishimiz Zoya Babkina. Anga ayrim olqishlar. Qatnashuvchilarning tembri, tonalligi, temperamentini qarab, ul naqmini duetlarni formalashtirdi. 12 finalist, demak bugun sizning qarshingizda 12 duet bo'lashaq degan so'z. Lekin jinguvchi anglawıg'isha bari tek birgina. Hamma onun ismin biz haligi konsert oxirida eshittirmiz, onu ko'rarmiz ham tabriklarmiz. Aliga o'z vaqti bilan proyektni, aliga gala konsertni olg'a taba davom etamiz. Ham hozir sahnaga Tatariston Respublikasining ot qozongan artisti Rayaz Fasixovni dasham. Qarshi oling'iz. Haydi qozon. Menga qo'l chopmag'iz. Ana sahna ortida dulqinlanib turuvchi bizning konkursantlar qayda kezali? Ey! Mana shulay boshlaymiz bugun. Oqshomda yaprak gulmak sen kiyib kelgan eding. Vovo. Menga shulay yaratishib yashik biz yegan eding. Oq gulmakki yashimurtlar nega so'ng yozdag'ina
Tatlı suyu mizgilleri Bulan bit azgağına Bulan bit azgağına Ak gülmeki yaşımırtlar Nigasım yazdağına Nigasım yazdağına Tatlı suyu mizgilleri Bulan bit azgağına Bulan bit azgağına Haydi, qozan baribir biz sizni silkitirga tirishib bugun. Chunki bugun yangi yulduz proyekti. Akşamırtның şeşeğiday Kuyuldu hislerinde Kuyuldu hislerinde Seni güdübükte kişi Ömürler yalnız öte Ömürler yalnız öte Ak gülmeki yaşımırtlar Nigasım yazdağına Nigasım yazdağına Tatlı suyu mizgilleri Bulan bit azgağına Bulan bit azgağına Ak gülmeki yaşımırtlar Nigasım yazdağına Nigasım yazdağına Tatlı suyu mizgilleri Bulan bit azgağına Bulan bit azgağına Mana şulay. Birgala. Oy, ulan bir bazanına. Yazılar jite şumurtlarım Ak şeşek atar miken Ak şeşek atar miken Üzülüp sügen yarnın iken Unutup bulmayken Unutup bulmayken Ak gülmeki yaşımırtlar Nigasım yazdağına Nigasım yazdağına Tatlı suyu mizgilleri Bulan bit azgağına Bulan bit azgağına Ak gülmeki yaşımırtlar Nigasım yazdağına Nigasım yazdağına Tatlı suyu mizgilleri Bulan bit azgağına Bulan bit azgağına Aynen benim bilan şarlap qaraymiz. Chunki bugun juristlarga kuch berib o'tirsangiz, alarga shungalarga qular. Oy, bulan bit azg'ag'ina. Buldira olamizmi? Birgala. Ey, bulan bit azg'ag'ina. Oy, malatsi qozon tag'inda. Ey, bulan bit azg'ag'ina. Rahmat. Фәнүзә Гатауллина, 32 яшь, Түбән Кама шәһәре. По-моему, мысли не сошлись. Это хорошо. Это мне вчера прям очень порадовало. Алина мне звонила, да, вчера тоже. Здравствуйте, Раяз. Рады очень вас здесь приветствовать. Меня зовут Зоя Бабкина, я музыкальный продюсер. Это Фануза, наша участница. Очень рады вашему участию. Это конкурсный номер, поэтому для Фанузы и для нас это волнительный номер. Мы постарались придумать все с нашим Артуром, режиссером проекта. Придумать все красиво, интересно и вокально, и постановку. От вас нам нужен совет, ваш личный, как исполнять эту песню, может быть, какие-то эмоции, может быть, вы что-то, какой-то секрет у вас есть в этой песне. Я сам, будучи еще маленьким, Для Фанузы. кішкенеден әлі мен өскенде женім семидраный конкурсларны. Я ненавидел конкурсы, чтобы вы понимали Я сразу. понимаю, да? Шуңа күрә надо это менә шуны психологический яктан онытырга кирәк, чтобы конкурс түгел, ә син чыгыш ясыйсың. Анда миллионләгән, миллионлаган тамашачылар инде бу проектны карап баручылар, син өчен тавыш биргән кешеләр. Һәм иң беренче шул психологик яктан шуны тунаса кирәк. Просто рәхәтләнеп
шығышынан ну сенің таушың да мотор өзің де шебер сен ол болып шығар аңсы біріншісі жырға келгенде бұл бик интим жыр деп айтырмын мен міне ол ғашық болғаның болды ма онымен әлі сен міне бұл енді ирад жыры көбірек өлішіме тиген күмішім міне сен өзіңнің теңіңні таптым міне шуңа сүйіну бұл шешек бейлемлері бөлек итем испат етіп сүйі білгесен һәм мұны нендедір түгі ақсақал шағир да әлі нендей топовый шағир да язмады мұны бір ғади генә бір кіші язды бұл шағирне һәм ол аның бұл ішкірсізлігі аның шын көңіллігі сезіле әрбір сөздерін ол банал сөздер кебек ләкин шуның хәтле матур шуңа күрә мен бит жырны сайлағанда да қарайсың да ол үтә мені шуңа күрә менә шуны күз алдына китеп һәм һәрвакытта елмаеп күзләрең белән һәм менә шул гашыйк булган кешеңне күз алдына китереп менә җырларга кирәк. Спасибо вам большое. И мы приступаем к репетиции. Жыр бек терең хисле, бек дулкынландыра, сүзләре, күйі, бек күтіп алам шығышымны, әлбәттә келіп шығар деп ойлаймын. Aşık etti yanlarımdan ozgan şağında ben dünyada en bexetli kişi sendey suygan yarım barında aytırsinle sanduğaşın o'zi ming tarada sening de şübün sening bilan o'tkaresim kela turmushimning har bir mezgili Şəşək beylemler bula gider İspat edip suyu bilgisen Sen bitmenem irgen, sen bitmenem Ölüşüme digen gümüşüm Şəşək beylemler bula gider İspat edip suyu bilgisen Sen bitmenem irgen, sen bitmenem Ölüşüme digen gümüşüm Kara kışlar gibi tatlı yeşil Aramış yakışı sözüne Bakıp yakan yıldızlarga dinsin Aynı kişinin sihri gülgünde Eğdirsinle sandığı açtın özüm Bunlara da senin beşüvey Durmuşumda her bir mezgilde Şəşək beylemler bula gider İspat edip suyu bilgesin Sen bitmenem irgen, sen bitmenem Ölüşüme digen gümüşüm Şəşək beylemler bula gider İspat edip suyu bilgesin
keresin Sen bit benim irkem Sen bit benim Ölüşüme digen gümüşüm Şeşek eylemleri buladıda İspat edip suyum bilgesin Sen bit benim irkem Sen bit benim Ölüşüme digen gümüşüm Sen bit benim irkem Sen bit benim ölüşüme digen gümüşüm Sen bit benim irkem Sen bit benim ölüşüme Rayaz Fasıxov, Fenuze Gataulina. Dostlar, bizning kuchliroq alqishlar, sizning emotsiyalaringiz bizga bugun bek kerak. Bugun haligi sahnadan siz yangi ismlarni eshitasiz ham yangi jirchilarni ko'rasiz. 2020-yilning mayында start olgan haligi proyektda tilagan har kim, jirlay bilgan, zo'r sahnaga ko'tarilirga tilagan har kim qatnasha oldi. Pars Media gruppasi 300'den ortiq g'arizalar qabul etdi. Ham eng-englari saylab olу etaplari aşa mana bunda zo'r sahnaga hadli kelib jeta oldi. Shunisi aytirish kerak, g'arizalar hatto Tatariston, Boshqirdiston, Udmurtiya, Chuvashiya, Perm o'lkasi, Ulyan o'lkasi, Tuban Novgorod ham Qozog'iston, O'zbekistondan xatli keldi. Ko'rasizmi, bizning geografiyamizning keng ham bizda qatnashirga tilovchilar Tatar estradasida jirlarga tilovchi yigit qizlarning soni bek zo'r. Proyektda tag'in bir talantli yigit ochildi ham tomoshachilarga ko'rindi. Onun ismi İslam Kalimulin. Ona 22 yaş, ham ul Samaradan. Bormi mana zalda İslamni ko'rdim, ham onu mana bunda da sahnada da kuzatasim kela, onun uchun jon atam deb o'tiruvchilar. Alqishlar qizlar, kimlar maxsus İslam uchun keldi? Qizlar uyalib qana alqishlang. Qizlar uyalmag'iz, ayol shibar yigit, ol hali uylanmagan, shunga ko'ra ko'zlarini tup-turi qarab o'tirarsiz ul jirlaganda. Lekin biroz so'ngroq biz haligi duetni eshittirmiz, haligi do'stlar qarshi oling'iz. Sahnamiz turida Tatariston Respublikasining otqazangan artisti, eskitki jirchi Alsu Abilxanova. Artdan budalıp yirme, aldan aşığa kurme. Bizden qomil yesin biye hey Artdan budalıp yerme Aldan aşığa kurma Bizden kalma biyesin hey hey. Bizden kalmasın Kalına siyu dertler, koşula biyu dertlerine. Yokladırlar yanına küngel türünde. Kalına siyu dertler, koşula biyu dertlerine. Yokladırlar yanına küngel türünde. Bizge sen qarşı kelme Ko'zga tütün jiberme Bizden sözden çıkmasın, çıkma hey hey. Bizge sen karşı kelme, ko'zga tütün jiberme. Bizden sözde çıkmasın hey hey Bizden kalmasın Kalına siyu dertler, koşula biyu dertlerine. Yokladırlar yanına küngel türünde. Kalına siyu dertler, koşula biyu dertlerine. Yokladırlar yanına küngel türünde.
Казахстан төркеме Эльвина, Алина, Тимур һәм Рамазан. Ислам Калимуллин, 22 яшь, Самар өлкәсе Гали авылы. Сен югалдың таңнар атқанда, жоқ ізләмә күңеліме юна, сағынудан дүрләп янсанда. Бары бір түн болдың янарымда, бары бір түн көтен күтмәмен, үзіңні дә, бәлки исеміңді ұнатырға жетер көчләрім. Бары бір түн болдың янарымда, бары бір түн көтен күтмәмен, үзіңні дә, бәлки исеміңді ұнатырға жетер көчләрім. Сөйем дейдік, үзіліп сөйем дейдік, мен де деген болдым өзімді. Сөйінік, ләкин бір тігіді, юқ еді бит, юқтыр көңілді. Бары бір түн Болдың янарымда, бары бір түн көтен күтмәмен өзіңді де, бәлки исеміңді ұнатырға жетер көчләрім. Бары бір түн Болдың янарымда, бары бір түн көтен күтмәмен өзіңді де, бәлки исеміңді ұнатырға жетер көчләрім. Бары бір түн неге керек еді өмірге дә, бәлки білмәбіз. Булмаса да қабат күрешүләр, үпкәләргә сәбәп күрмәбез. Бары бір түн Булдың янарымда, бары бір түн көтен күтмәмен үзеңне дә, бәлки исемеңдә онытырга җитәр көчләрем. Бары бір түн Онытырга үзеңне дә, бәлки исемеңдә онытырга җитәр көчләрем. Бары бір түн булдың янарымда, бары бір түн көтен күтмәмен үзеңне дә, бәлки исемеңдә Онытырга җитәр көчләрем. бары бір түн Бары бір үзеңне дә, бәлки исемеңдә онытырга җитәр көчләрем. үзеңне дә, бәлки исемеңдә Онытырга җитәр көчләрем. онытырга Онытырга Алсу Абельханова, Ислам Калимуллин. Ислам Калимуллин, Алсу Абельханова. Проектта кызыклы моментлар да шактый күп булды. Мәсәлән, Ислам Калимуллин беренче сайлап алу этабында төшеп калды. Аның белән проект саубулашты, ләкин
жюри ағзаларының бірсі Лина Арифулина барлық коллегалар белән сөйләшкәннән соң егет кабаттан проектка кире әйләнеп кайтты. Һәм шулай проектны караган булсагыз, тагын бер кызыклы момент. Безнең әлеге бәйгегә Зәйнәп Фәрхетдинованың улының килеп керүе. Зәйнәп ханым үзе дә шок хәлендә утырды. Ул көтелмәгән хәл булды. Һәм ул бүген әлеге сәхнәдә чыгыш ясаячак. Ул Илнат Фәрхуллин белән дуэт җырлар. Ләкин дуэт соңрак. Әлеге татар эстрадасының яшь популяр башкаручысы Илнат Фәрхуллинны каршы алыгыз. Киттек. Hayırlı kişiler, hayda bir jırlar şıvalı. Көңіл ташы жанны ашай, рәсіміңне ясый башлай. Арайырақ уақыт өтмей, әрсіз үйрекініктер көзмей. Ақ сиренлерді көрдім, сені махаббатқа түрдім. Сирен шешкелері аша, сеңа тәпейелер үрдім. Ақ сиренлерді көрдім, сені махаббатқа түрдім. Сирен шешкелері аша, сеңа тәпейелер үрдім. Біздің yıllar өткен yıllar, естен шықпай изгі ойлар. Бақшадағы ақ сиренлер, біздің турында сөйлейлер. Ақ сиренлерді көрдім, сені махаббатқа түрдім. Сирен шешкелері аша, сеңа тәпейелер үрдім. Talağa konuğan sandıqaşlar, bizдің жырларны килилер. Ақ сиренлерді көрдім, сені махаббатқа түрдім. Сирен шешкелері аша, сеңа тәқиялар үрдім. Ақ сиренлерді көрдім, сені махаббатқа түрдім. Сирен шешкелері аша, сеңа тәқиялар үрдім. Сирен шешкелері аша, сеңа тәқиялар үрдім. Лара-ла-лай, лара-ла-лай, лай. Лара-ла-лай, лара-ла-лай, лай. Лара-ла-лай, лара-ла-лай, лай. Лара-ла-лай, лара-ла-лай, лай. Акбулат, 27 яшь, Казан шәһәре. Позитива. Здравствуйте, здравствуйте, Ильна, здравствуйте. Да, вот, а я вот. Очень рады вас видеть. Для Акбулата это конкурс, для вас это концертное выступление, встреча с публикой. Но нам нужен ваш совет, какой-то секрет там, в исполнении этой песни, может быть, участие конкурса. То есть вот как Акбулату. Өзімнің фикірімнің жеткересім келе, саррозлар ол нешіктір жеңіл жыр болып тұйылсадағын, мәдәләкен бірді алай түгіл, ол енді тембральны мұнда барысында прочувствовайттірге керек рұш айтсағын дайма. Һәм енді
матур жырларга тырышмаса керек. Үз-өзүң булып калырга һәм ничек син аны сизәсең, күңелдән шулай җиткерсәң, тамашачыга якынрак булыр дип уйлыйм. Мин бик шатмын идем Илнат белән очрашырга һәм дуэтта җырларга. Минем өчен ул бик зур опыт. Рәхмәт әйтәсем килә Яңа Йолдыз проектына. Шундый мөмкинлек өчен. Картажынан тамшы тамып тора, күз яшына тулган розалар. Гөнаһсызга кызны рәнҗетмәгән, әйтәсем сары розалар. Сары, сары, сары розалар, җырлатып та елатып балалар. Сары, сары, сары розалар, бәхет теләп озатып балалар. Сары төсле сагышка юрыйлар, күңелемдә хисләр дулыйлар. Сагыш түгел бәхет китерәбез дип әйтәсем сары розалар. Сары, сары, сары розалар, җырлатып та елатып балалар. Сары, сары, сары розалар, бәхет теләп озатып балалар. Чәчәгем дип матур сүзләр белән, җаным дип ихлас сөю белән, бәхет теләп матур дип дөньялар, әйтәсем сары розалар. Сары, сары, сары розалар, җырлатып та елатып балалар. Сары, сары, сары розалар, бәхет теләп озатып балалар. Сары, сары, сары розалар, җырлатып та елатып балалар. Сары, сары, сары розалар, бәхет теләп озатып балалар. Иң матурлары, иң шибәрләре бүген монда җыелды. Сары розалар, сары розалар, сары розалар, сары розалар. Илнат Фәрхуллин һәм Акбулат. Булат Билалов, Акбулат һәм Илнат Фәрхуллин. Безнең көчле алкышлар, дуслар. Шулай ук безнең спонсор партнерларыбызга да айрым алкышлап китик әле. Проектның рәсми партнеры Ковалинская усадьба коттеджлар комплексы. Партнерлар Рейна кибеті, хатын-кызлар өчен стильле киемнәр. Мазалтов мен иратлар киемнәре кибеті һәм ательесі. Оештыручылар Барс Медиа компанияләр группасы.
TMTV Татар музыкаль телеканалы, Татар радиосы радиостанциялар шилтәре, мәгълүмати партнерлар, ышанычлы рәсми партнер Татар информ мәгълүмат агентлыгы, Глянец партнер Сөембике журналы, Проказан.ру, Комсомольская правда, Выбирай сайтлары, Шәһри Казан, Ватаным Татарстан, Казанские ведомости газеталары. Бүген безнең сәхнәдә танылган артистлар чыгыш ясый һәм хәзер мин әлеге зур сәхнәгә проектның махсус кунагын дәшәсем килә. Ул әле бүген генә Башкортстаннан килеп җитте һәм хәзер сезнең каршыгызга рәхәтләнеп чыгып җырларга әзер. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов филармония сәхнәсендә. Кояш кебек булсаң иртән, кичкә таба сүреләсең, яки кичен тулган ай күк, иртән уйга күмеләсең, гомер буе матур булмас, томан каплар офыкларны, үпкәләмә җаным, әрәмите вакытларны. Әйтче миңа сәбәпләрен, ник үзгәрә кәефләрен, синең алда мин белмәгән, бармы әллә гаепләрен. Әйтче миңа сәбәпләрен, ник үзгәрә кәефләрен, синең Яшәсен өчен яшим, авыр түгел үзгәрермен, җырларымна мәхәббәтем сиңа гына багышладым. Кичер мине әгәр булса хаталарым, ялгышларым. Әйтче миңа сәбәпләрен, ник үзгәрә кәефләрен, синең алда мин белмәгән, бармы әллә гаепләрен. Кояш кебек булсаң иртән, кичкә таба сүреләсең. Әйтче миңа сәбәпләрен, ник үзгәрә кәефләрен, синең алда мин белмәгән, бармы әллә гаепләрен. Әйтче миңа сәбәпләрен, ник үзгәрә кәефләрен, синең алда мин белмәгән, бармы әллә гаепләрен. Адилә Әхмәтова, 28 яшь, Түбән Кама шәһәре.
sirli Senin muhabbetin Koyşan şeşek atar bilmezsin Üzgünüp sine çakırsan da İşitmezsin indi gelmezsin Havalardan yoka Bəxit soramazsın Nindigine makur Şeşek atsa da Sin aşıkma mine yok atırga Yollarında öğüp Altını yatsa da Sin aşıkma mine yok atırga Yollarında öğüp Altını yatsa da Bar ormanğa kirdim Barısını izlep Көрсәтірдік yoluna abağa Şeşeginin sihri Yoqdılığı seni Yerdem iterdim tomarga Havalardan yoka Bəxit soramazsın Nindigine makur Şeşek atsa da Sin aşıkma mine yok atırga Yollarında öğüp Altını yatsa da Sin aşıkma mine yok atırga Yollarında öğüp Altını yatsa da Şundi matur itip Şeşek ota dile Bire yakны kümüp yaktığa Abağının şolay Şeşek atağından Yuraysadır belki yaxşığa Abağanın yolka Bəxit soramazsın İndigine matur Şeşek atsa da Sin aşıkma mine yok atırga Yollarında eğilip Altını yatsa da Abağının yoka Bəxit soramazsın Nindigine matur Şeşek atsa da Sin aşıkma mine yok atırga Yollarında öğüp Altını yatsa da Sin aşıkma mine yok atırga Yollarında öğüp Altını yatsa da Татарстанның һәм Башкортстанның халық артисты Айдар Галимов һәм Яңа Йолдыз проекты финалисты Әдилә Әхмәтова. Айдар Галимов, Әдилә Әхмәтова. Siz күрәсезме, айырманы артистлар сәхнәне ярата, алар сәхнәдән китәргә ашыкмай, финалистлар әле курка. Сразу җырлый да, кирип китәргә, тизрәк йөгерергә, тизрәк качырга омтыла, аңлашыла, алар борчыла, алар каушый һәм әле менә кайберәүләре беренче генә тапкыр зур сәхнәгә чыга. Һәм инде сезне безнең конкурсантлар белән яхшырак таныштырыр өчен, якыннанрак таныштырыр өчен TMTV телеканалы атна сайын диярлек аларның өйләренә барды, гаиләләре белән таныштырды. Туган шәһәрләренә хәтле барды. Мәсәлән, Әдилә белән танышыр өчен TMTV телеканалы Түбән Камага барып кайтты. Чираттагы конкурсантыбыз белән танышыр өчен әллә кая барырга туры килмәде. Чөнки ул Ильяс Минхаҗев һәм ул Казанда туып үскән. Һәм шулай ук бүген монда әлеге концертта
İlyasның сеңлесе турында айрым әйтәсе килә, чөнки ул абыйсы өчен җан атып, җанын, тәнен биреп, бөтен көченә, бөтен кешеләргә аңа SMS-лар юлларга өндәгән кеше. Үзе аның өчен елый борчылган кеше һәм ул залдадыр дип уйлыйм. Айгөл бармы залда? Юк, ул сәхнә артында. Әлбәттә, ул сәхнә артындадыр. Айгөл дә һәм башкалар да Ильяс өчен җан аттылар. Ильяс тиздән сәхнәдә күренер һәм ул бүген Татарстан Республикасының атказанган артисты Алина Шәрифҗанова белән дуэт башкарачак. Дуэт тиздән, ә хәзергә Алинаны каршы алыгыз. Яңа Йолдыз проекты сәхнәсендә Алина Шәрифҗанова. Quyosh qalqa afaqda
İlyas Minhajov, 20 yaş, Qozon shahri. Yaratıp yalgışlar kıldım, düzelmez yalgışım buldu. Eli desin tügel dik süre. Aldadım ezlerin üstüne kar yağma. Yürek dolu düzelmez yara. Senin adin tügel, din tügel. Yaratma Yok, dilesem de yaratma yok. Canımda suyu tügel ut. Yabık yaralarını aşıp yanatma. Yok, dilesem de yaratma yok. Canımda suyu tügel ut. Aşık yüreğini kapat, aldatma. Hıyanet bəxtə tuzaq. Şimərə yaratdı yazaq. Senin adin tügel, din tügel. Aldadım, izlerin üstüne kar yağar. Yürek dolu düzelmez yara. Min sin adin tügel, sin tügel. Yaratan tügel ut. Yabık yaralarını aşıp yanatma. Yok, dilesem de yaratma yok. Canımda suyu tügel ut. Aşık yüreğini kapat, aldatma. Yalgışlarım seni ernitkendir, üşütkendir bilem, üşütken. Damlarda da, tımsız tünlerde de, senin dalaşan masağında. Yok, dilesem de yaratma yok. Canımda suyu tügel ut. Yabık yaralarını aşıp yanatma. Dilesem de yaratma yok. Canımda suyu tügel ut. Aşık yüreğini kapat, aldatma. Min bal ver sine, min de sine. Татарстан Республикасының атқасынған артисті Алина Шарипжанова һәм Яңа Йолдыз проектінің финалисті Ильяс Минхажов. Алығыз, килігіз, шешекілер сізге һәм нендейдір бүләкте бар күрем. Көрәмсәл, Ильяс Минхажовның өзінің фанаткалары бар енді фәтті. Искиткіш проект, рахмат! Мен де оларға тауыш берем, өзімнің тауышымны. Ильяс Минхажов, Алина Шарипжанова. Жюри ағзаларына иғтибар етігіз, олар қоры, олар барысында қатты язып бары, олар есәплі, һәм олар бүгін ең
төп җиңүчене билгеләячәк һәм әлеге төп җиңүченең исемен без биредә монда бүген атаячакбыз. Әлегә концертыбызны алга таба дәвам итәбез һәм бирегә татар эстрадасының романтик җырчысы Илназ Сафиуллинны чакырам. Кил әлі яныма, жоғалма тынлықта, тынлық өзі қалыша, сақлап адашудан, қараңғыдан атлап, утқа таба қарап, жіберме бір өксен қоларымны. Бар барша біздің жоларыбыз мұңда, біздің онлайн реаллік, өзі біз мұғжиза, таңнар білән атла, аңла мені, аңла, жіберме бір өксен қоларымны. Сен ұнытма мені, мен ұнытмам, сен жоғалтма мені, мен жоғалтмам. Кел әлі кел яныма, сұз әлі сұз қолыңны дұлқынға. Сен ұнытма дүнияда мен барын, мен ұнытмам дүнияда сен барын. Бұл менің бірден бір ұтым. Сен ұнытма мені, сен ұнытма мені, жоларыбыз изге. Мен ұнытмам сені, мен ұнытмам сені, мен ұнытмам сені. Зинһар ишет мені, жоларыбыз изге. Сен ұнытма мені. Барыбір бар, өз жолыңны табар. Ізлерің тапталмас, достарың тарқалмас. Жіберме бір өксен тауышымны. Қойт 1000 гигабайт жазылмаған хатлар, алар сені қабатлар, өстеріп қанатлар. Өзгерір дүниялар, дүрләп йөрәк янар. Жіберме бір өксен қоларымны. Сен ұнытма мені, мен ұнытмам, сен жоғалтма мені, мен жоғалтмам. Кел әлі кел яныма, сұз әлі сұз қолыңны дұлқынға. Сен ұнытма дүнияда мен барын, мен ұнытмам дүнияда сен барын. Бұл менің бірден бір ұтым. Сен ұнытма мені, сен ұнытма мені, жоларыбыз изге. Мен ұнытмам сені, мен ұнытмам сені, мен ұнытмам сені. Зинһар ишет мені, жоларыбыз изге. Мен ұнытмам сені, мен ұнытмам сені. Таңнар білән атла, аңла мені, аңла. Мен ұнытмам сені, ұнытмам. Ранис Валиев, 24 яшь, Менделеевск районы Турай ауылы. Здравствуйте, Ильназ. Здравствуйте. Здравствуйте, Зоя. Доброго утра. Опа. Рады вас Давай. видеть. И со мной тогда. Вот так. Ну что, готовы? Да. Мы готовы к репетиции. Это конкурсный номер, поэтому, конечно, ваше участие для нас очень важно. Ранис молодой артист, ему нужны советы, ему нужны ваши какие-то секреты по исполнению этой песни. Это ваша песня, вы знаете, как ее исполнить лучше всего, как зал реагирует, и я думаю, что мы сейчас сделаем прям замечательный номер. Да. Я думаю, что
Ну, Ранис, во-первых, удачи тебе. Рахмат. Очень хороший, интересный проект. Несколько серий я посмотрел, несколько выпусков. Очень интересно, прикольно. Основной совет, который мне еще Венера Ганиева, когда я у нее учился, запомнил, будучи еще абитуриентом, еще мы только поступали. И она сказала такие ключевые фразы: «Рожденный ползать, летать может». Она имела в виду, конечно же, вокал. То есть это пение, когда ты полностью погружаешься в этот мир, просто необъятный, бесконечный, в котором нет предела совершенства. Абсолютно. Второй совет – это пой так, как ты говоришь в жизни. То есть как ты примерно общаешься с людьми, какой ты человек, твой говор, твой разговор, твоя речь. Как ты в жизни общаешься, примерно так и пой. Не нужно что-то из себя там вытворять или там какие-то... У меня сейчас маска мешает, я изображаю, чтобы там как-то все вот это вот лишнее. Ты спокойно просто рассказывай. Рассказывай в любой песне историю, и тогда в тебя поверят. Быть настоящим. Самое главное, это чтобы... Первое, но это уже мое личное, то есть, будучи как бы человеком, который пишет песни, я пишу их прежде всего для себя. Как творческая личность я должен как-то в чем-то выплескивать, да, и где-то я должен показать свой внутренний мир. И уже потом, если тебе самому это нравится, то обязательно найдется круг людей, аудитория, которая будет твоей.
muğlamaya Күңіл кәйіп Niga muğlaya Niga muğlaya Күңіл кәйіп Niga muğlaya Niga muğlaya İlyas Safiullin, Ranis Valiyev. İlyas Safiullin, Ranis Valiyev. Инде берничә мизгелдән әлеге сәхнәгә чыгачак конкурсантыбыз турында аерып тукталып әйтәсем килә. Аның исеме Марсель Закиров һәм ул шушы ярым финалда сайлап алу турында җырлаганда шундый йөрәккә үтемле итеп, шундый җиренә җиткереп җырлады. Жюри әгъзалары аны бер сүзсез әлеге бәйгегә кабул итеп алды. Һәм ул җырлап бетергәннән соң аның хәтта күзләренә яшь килде. Һәм ул күптән түгел генә әтисен югалтуы турында сөйләде. Аның барлык сәхнә киемнәрен әнисе тегегә икән. Һәм бүген әнисе дә залда. Улы өчен җан атып утыра. Аңа аерым алкышлар, дуслар. Марсель Закиров бүген Ришат Фазлы Әхмәтов белән дуэт башкарачак. Әле мин Ришатны да бик яхшы хәтерлим. Эстрадага килеп кергән вакытын, моннан бер 5-6 ел элек ул да шулай каушыйдыр сәхнәгә чыкканда һәм нәкъ шул вакытта ул Барс Медиа группасы белән контракт төзеп, зур сәхнәгә менә алды, җырларын танытты һәм бүгенге көндә ул танылган җырчы. Кайсыларыгыз Ришатны ярата, көчле итеп алкышлый башлый аласыз. Чөнки сәхнәбез түрендә Ришат Фазлы Әхмәтов. Әткәй, әнекәй, һәр көн туган сайын Кайтырлар дип көтә һаман Капка ачык, күзләре юлыда Уйламыйлар гына балалар Тормыш куып, вакыт таба алмыйбыз Бер кич кунып, кайтып китәргә Әйтелмәгән күпме сүзләр кала Соңы булырга мөмкин иртәгә Кайтып туган игәм Әнкәйләрнең хәлен белмибез Нигә Соңга калгач нигә Үкенүдән әрней күңелебез Уйламыйча әйткән сүзләр белән Күпме яра сала балалар Әткәй, әнкәй, күңелләрен җибелмәй Җан кайгылары әрнеп янса да Сәгать теле бер туктаусыз саный Вакыт табып кайтык туган йортта Әнкәйләрнең исән чагында Нигә Кайтып туган игәм Әнкәйләрнең хәлен белмибез Нигә Соңга калгач
digen Bu kenüden erdey kungilimiz Nigen, nigen, nigen Sonra kalgaç digen Bu kenüden erdey kungilimiz Bu kenüden Enkeylerinin halin bilmemiz. Марсель Закиров, 19 яшь, Башкортстан Республикасы, Уфа шәһәре. Здравствуйте. Здравствуйте, Ришат. Рады встрече с вами. Здравствуйте. Сначала с вами. Здравствуйте, меня зовут Зоя Бабкина, музыкальный продюсер. Салям. Это наш Марсель, конкурсант. И сегодня наша встреча не случайно. Мы готовимся к конкурсу для Марселя. Это волнительно. Вы уже опытный исполнитель. Может быть, вы дадите какой-то вот совет, потому что мы поем вашу песню. Может быть, есть какой-то ваш секрет. Вот как нужно исполнить и какой-то ваш такой вот уникальный совет. И татар маңында булырга тиеш моң. Шундан да ул инде җырлаганда син чын күңелең белән бирергә тиеш беренчедән җырга, халыкка. Һәм дә инде менә татарча җырлаганда мин күбрәк матур оборотлар, мелизмнар көтәбез бит инде. Җырда булырга тиеш син җырны ничек күрәсең чын күңелең белән. Шулай син тамашачыга тапшырырга тиеш. Шуны телисем килә, сиңа уңышлар. Алла бирсә, менә бүген без син белән теге репетиция икән, бүген дуэт җырлыйбыз. Мин бик шат, безне синең белән шулай куйганнар өчен, шундый репетициягә чакырганнар өчен. Алла бирсә, җиңәбез. Әйе, рәхмәт Зөлтү. Бірінші репетициябызда Ришат Фадлиахметов белән мин күп киңәшләр алдым. Ришат белән бик матур дуэт бездә килеп чыкты. Мин уйлыйм, бик матур номер гала-концертта килеп чыгачак. Tuzlu sular küpmeşesi Şirde miken, elle kukte miken Bina digen bəxit aşkışı Kukte bulsa beni bağlar idim Bulsa eğer bulsa baskışı Öter yolun kirtelerden tıra Sikirteler uçra yolumda Ezlim var dünyadan Belki taştış kiminin kolunda Şirden miken, elle kükte miken Bir adigen belki baştaşı
ишекни кисе, Dengizlerini inlep ötemi Көңіл түрлерімді ясы ярсым менің Yazıdan бәхіт назылар күтәм мен Жерде мекен, әлі көкте мекен Еңа деген бәхіт ашқышы Көкте болса, менің болар еді Болса, әгер болса, басқышы Көкте болса, менің болар еді Болса, әгер болса, басқышы Языдан бәхіт назылар күтәм мен Ришат Фазлы Ахмедов, Марсель Закиров. Тамашашы sizge alkışlı. Ришат Фазлы Ахмедов, Марсель Закиров. Sizning alkışlarınızdan, sizning reaksiyangizdan ham emotsiyalaringizdan biz barısında ko'rib ham eshitib turamiz. Nomer kuchli bo'ldi, shulay bit. Olg'a taban endi nomerlar bo'lar, biz qaraymiz, biz kuzatamiz, lekin bizdan tish albatta juri a'zolari barasında borlab o'tira. Bir necha minutdan siz tag'in bir duetni eshittirsiz. Aliga sahnamiz turida Tatariston Respublikasining ot qozongan artisti Irka. Yerli akıllı oğlu tuğa Ezden gerçek gerçek irtesin Şulaklarına oturup Sigen yarım veren Yoraklarına gile gidersin Şulaklarına oturup Sigen yarım veren Yoraklarına gile gidersin Qangırauli ata to'yga shaba Tuğalarga sirgi o'ralgan Sülgülerinden kam Elkem şitken amın Mingam şulay baxil yurag'an Sülgülerinden kam Elkem şitken amın Mingam şulay baxil yurag'an Hey! Yerli atqın qırauli tuğa Tuğalarga baxışın algan Şuldağam ötüşten İşte qapqan edim To'natqan şırtağam yo'qolgan Şuldağam ötüşten İşte qapqan edim To'natqan şırtağam yo'qolgan Düşüp kalgan bəxit ağası Elken bilen izlep tabası Bozkın sayın izgi, izgi dağalar Bəxit şadlık bilep kalarlar Bozkın sayın izgi, izgi dağalar Bəxit şadlık bilep kalarlar Bozkın sayın izgi,
Эльвира Мифтахова, 26 яш, Башкортстан Республикасы, Илеш районы, Исәмәт авылы. Ирке, здравствуйте, рада вас приветствовать. Это Эльвира, это Ирке, я знаю, что... Очень приятно. Да, меня зовут Зоя Бабкина, я музыкальный продюсер. Очень приятно, Рахмет. Это конкурсный номер. Эльвира у нас молодой исполнитель, и нам обязательно нужен от вас совет, какая-то рекомендация, может быть, секрет, прям секрет, вот как покорить публику, как покорить зрителя. Менің сеңа кеңешім бір гіне, мен өзіңіне келмедім, көресіңі неше змәуір көбе егітлер білен келдім. Сенің тоғышың бігей бәд, сенен нұр бір келіп тұра, мен сені қарап барам, инстаграмнан да қар бірсін қарап барам. Шыңа көре бір нәрседе ішлерге керек түгіл. Просто расслабиться и рахатланып сәхнәдә яшәргә керек. И безнең җырда шундый позитивный, и я вот прям уверена, что у нас все отлично получится. Рахмет. Ой, шыннан да мен бек шатмын, шул тиклем дәрәҗәле жыршы белән танышуыма, аның белән җырлауыма, ул аның эмоцияларын әйтеп булмый инде. Мен бик шатмын, миңа бик ошый, һәм Алла бирсә без гала концертта бик шәп чыгыш ясыйбыз, килегез.
бізді Ирке һәм біздің конкурсантыбыз Эльвира Мифтахова. Миңа рәхмәт. Ирке һәм Эльвира Мифтахова. Достар, біз жанланғаннан жанлана барабыз, қызғаннан қыза барабыз, һәм шушы қызған өліші бізде ихтибар экранға. Проектның рәсми партнеры Ковалинская усадьба коттеджлар комплекса. Партнерлар Рейна кибеті, хотын қызлар үшін стильлі киімнер. Мазалтов мен иратлар киімнері кибеті һәм ательесі. Ұйыштырушылар Барс Медиа компаниялар группасы. TMTV Тотар музыкаль телеканалы. Тотар радиосы радиостанциялар шілтәрі. Мәгълүмати партнерлар. Ышанычлы рәсми партнер Тотар информ мәгълүмат агентлыгы. Глянец партнер Сөембике журналы. Проказан.ру, Комсомольская правда, Выбирай сайтлары. Шәхри Казан, Ватаным Татарстан, Казанские ведомости газеталары. Әміне қазір біздің күшлі алқышлар. Шылық, бұл бек күшлі болмады, достар. Міне шылық күшлі алқышлар менің сіздің энергетикағызды, сіздің жылығызны тұясым келе. Хәм сіз ойламағыз, міне бүгін сізні камералар түшіріп, елмаймай біз бары-бір елмайы көрінмейшек деп. Хәтта маскаралар арқылы да елмайығыз сезілі. Шынки көзлер олар барысында көрсеті. Көзлер көңіл күзгісі. Біз дәуам етеміз һәм Яңа Йылдыз проектінің гала концертын Татарстан Республикасының атқазанған артисті Эльмира Калимуллина дәуам ете. Balıklar gile
Бик зур рәхмәт. Рәдиф Камалов, 21 яшь, Аксубай районы Яңа Ибрай авылы. Исәнмесез, Исәнмесез, здравствуйте, здравствуйте. Рәдиф булам. Эльмира. Бик шатмын. Ничек хәлләр? Аллага шөкер, үзегездә. Аллага шөкер. Настроен ничек? Минем әйбәт, ә сезнең? Бай-бай. Әйдә җырлыйк. Әйдәгез. Здравствуйте, рады вас приветствовать в нашем проекте. Меня зовут Зоя Бабкина, я музыкальный продюсер. Мы вас очень любим ваш голос, и мы очень рады, что вы в нашем проекте. У Радифа это конкурсный номер, поэтому он волнуется немножко, но с нашей помощью, с вашей энергетикой, с вашим таким одухотворенным присутствием у нас все получится. Да, Давайте пробовать. Будем создавать красоту, будем помогать творить музыку. Да. За дело! Ура! Поехали! Kirpiklerin sinige kara, gözlerinde kara bulmağaç. Yeşirekkeniye utlar saldın, yalgınında üzün yanmağaç. Yeşirekkeniye utlar saldın, yalgınında üzün yanmağaç. Ayda karimin ama soğana Bilgen kibik minem uyamna Kim bilemisiyen yara bana Ömürlük kabirge buluna Kim bilemisiyen yara bana Ömürlük kabirge buluna Kirpiklerin sinige kara, gözlerinde kara bulmağaç. Siyen tipniye kulağına birdin Ömürlük birge bulmağaç Siyen tipniye kulağına birdin Ömürlük birge bulmağaç Sala!
Ешіркениге ұтылар салдың, ялғынында өзіңе янмаған. Ешіркениге ұтылар салдың, ялғынында өзі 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 Татарстан Республикасының атқазанган артисті Эльмира Калимуллина һәм безнең конкурсантыбыз Радиев Камалов. Эльмира Калимуллина, Радиев Камалов. Без дәвам итәбез һәм мин беләм, сезнең алкышларыгыз хәзер икеләтә, эшләтә көчлерәк булачак. Чөнки нәкъ менә хәзер җылы сүзләр килә ишетәсе. Ә кемнән? Башкортстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиевтан. Сүзләр кирәк, сөйіп юаттырдай, сүнгән күңелләрне наслап уяттырдай. Канат куеп ингән, бирешмәскә ширгә, шундый җылы сүзләр ишетәсе килә. Шундый сүзләр кирәк, тәме бетми торган. Шундый сүзләр кирәк, җаннан китми торган. Нигә шундый сүзләр әйтеләсең сирәк? Жылы сүзләр әйтик әле күбрәк. Шундый сүзләр кирәк, тәме бетми торган. Шундый сүзләр кирәк, җаннан китми торган. Нигә шундый сүзләр әйтеләсең сирәк? Жылы сүзләр әйтик әле күбрәк. Казан! Сүзләр кирәк, сагыш куаттырган, аны ишетүгә кабат куаттырган. Яшеннәрне куып, кояш чыгарырдай, сабый баласы маны ихлас куанырдай. Шундый сүзләр кирәк, тәме бетми торган. Шундый сүзләр кирәк, җаннан китми торган. Нигә шундый сүзләр әйтеләсең сирәк? Жылы сүзләр әйтик әле күбрәк. Шундый сүзләр кирәк, тәме бетми торган. Шундый сүзләр кирәк, җаннан китми торган. Нигә шундый сүзләр әйтеләсең сирәк? Жылы сүзләр әйтик әле күбрәк. Сүзләр кирәк, өмет бирә торган, чын күңелдән әйтеп канат куаттырган. Кирәк ачар өчен, алар күңел күзен, үзең гади булсын, алтын булсын сүзең. Шундый сүзләр кирәк, тәме бетми торган. Шундый сүзләр кирәк, җаннан китми торган. Нигә шундый сүзләр әйтеләсең сирәк? Жылы сүзләр әйтик әле күбрәк. Шундый сүзләр кирәк, тәме бетми торган. Шундый сүзләр кирәк, җаннан китми
тұрған Неге шундай сөзлер айтыласың сирек Жылы сөзлер айтигәлі көбірек Шундай сөзлер керек кәмі бітмей тұрған Шундай сөзлер керек жоннан кетмей тұрған Неге шундай сөзлер айтыласың сирек Жылы сөзлер айтигәлі көбірек Неге шундай сөзлер айтыласың сирек Жылы сөзлер айтигәлі көбірек Гүзәл Нәбиева, 23 яшь, Түбән Кама шәһәре. Gözlerin küp kübük bigrek matur bugün birge мәңгі болып yaşarбыз Şolay degen süzün istemiken indi Hazır büteni sin kaşık buldun Kuşaklama yaratmışa Kuşaklama Sizem duran alın bilen Yüreğimni yorgalama Kuşaklama yaratmışa Kuşaklama Sizem duran alın bilen Yüreğimni yorgalama Taşlap gittin niye sen beni kaldırıp Şiirlerden bәхет izledin Yürek sıkrak yana seni görsem мәгәр Неге язмыш шулай буталды Kuşaklama yaratmışa Kuşaklama Sizem gören alın bilen Yüreğimni yaralama Bazım Күзге яңгырларда җилләр белән килдең Гафу ит Алларыма бастың Сине генә иркәм гафу итә алмам Ләкин башка минем сөйгән ярым Кочаклама яратмыша Кочаклама Сизем күрәм Аңын белән Yüreğimni yargalama Kuşaklama yaratmışa Kuşaklama Sizem gören alın bilen Yüreğimni yargalama Башқұртстанның атқазанған артисті Әнвер Нұрғалиев
Һәм Яңа Йолдыз проектының катнашучысы Гүзәл Нәбиева. Әнвәр Нургалиев. Гүзәл Нәбиева. Достар, тиздән бик аз вакыт калып бара, шушы 12 финалист арасыннан 3 кеше сайланып алачак. Һәм алар Татар җыры 2021 халыкара фестивалендә чыгыш ясау хокукына ия булачак. Ләкин шушы 3 супер финалист арасыннан бары тик берсе генә җиңүче исеменә лаек булачак. Әлегә без интрига саклыйбыз, һәм дөресен генә әйткәндә, мин үзем дә җиңүченең кем икәнлеген белмим. Бары тик уйлый гына алам, бары тик фаразлар гына кыла алам. Сез дә фаразларыгызны кыла торыгыз, тиздән исемен ишетербез. Һәм безнең чираттагы финалистларыбыз. Юки төркеме кызлары, алар бүген Татарстан Республикасының атказанган артисты Филүс Кахиров белән дуэт башкарачак. Игътибар экранга. Юки төркеме, Казан шәһәре. Исәмсез. Здравствуйте. Эльмира. Эльмира. Лейсан. Очень приятно, прям бик мәслихат. Филюс. Зоя. Так, Зоя. Приятно познакомиться. Да. И мама, и папа. Спасибо большое. Что пришли ты? Это будет финальный, да, это будет финальный номер, поэтому мы заканчиваем этим номером весь наш конкурсный день. Большой такой. Такую жирную точку надо будет поставить. Да. Поэтому мы максимально отдаем все эмоции. Сердцем тянитесь. Девушки тянутся сердцем. Не вот так. Открывайтесь. От него очень положительные эмоции. Он прям вам помогает. Да. И глаза в глаза. Не стесняйтесь. Не боимся. Не стесняйтесь. Я такой же человек. Да. Абсолютно. А почему я так сказал? Отвернулись, взглянули, отвернулись. Поймайте, сконцентрируйте взгляд. Это Спасибо. маленький спектакль. Да, Все. спасибо. Удачи нам. Спасибо. Руслан, 13-го встречаемся. Давай. Мәхәббәтнең янар шаткылары Тормыш диңгезендә ак җилкән Дулкыннарны бергә ярып барса Иң зур бәхет җирдә шул икән Saf hisli mehabbet, o bir tatlı bular. Ömür boyu onu saklarız. Sigelden durmuş yollarına, dik barlaşıp birge atlarız. Şəşət yanğırları irkənəsiz Yaşav yeminimiz canımız. Yüreklərgə suyu yolu aşar Bəxtdaş
Uçkuşlarım tabımız Saf hisli merhamet Ul bir tatlı bular Ömür boyu anı saklarız Sikerteli durmuş yollarından Dik barlaşıp birge atlamız Yılma yaşımadır sözler heytsek Süyülüşten kugel tugeler Jimiş bakşaları gün saydı Ömürlerinin altın gözünde Saf hisli merhamet Ul bir tatlı bular Ömür boyu anı saklarız Sikerteli durmuş yollarından Dik barlaşıp birge atlamız Dik barlaşıp birge atlamız Dik barlaşıp birge Татарстан Республикасының атқазанған артисті Филюс Кахиров һәм Юки төркеме қызлары. Достар, безнең алкышлар. Яңа Йолдыз проектының катнашучылары Юки төркеме қызлары һәм Филюс Кахиров. Hürmetli jüri a'zalari, siz bütün ig'tiborimizni sizga yo'naltamiz ham sizni hozir belgili bir bo'lmaga chaqiramiz, chunki barliq finalistlarda haligi sahnada chiqish yasadi. Siz ularning chiqishlarini ko'rdingiz, ular uchun jon otdingiz. Jüriga da ayrim olqishlar bergili do'stlar. Jüri a'zalari hozir kengashlashirga ketadi. Ham bir necha mezgildan biz tüp 3 super finalistning ismin eshitashakmiz, qutlayashakmiz, ularning emotsiyalarini tuyashakmiz ham ko'rashakmiz. Lekin shu 3 super finalist orasidan bardik birsigina jinguvchi ismini loyiq bo'lashak. Super finalistlarni ham jinguvchilardan nindi bo'laklar keta, onisini men sizdan tezdan yetkazirman, borasida söylerman ham bunda bo'laklaganda albatta e'lon etirman. Hozir nishlaymiz do'stlar? Albatta yol etuvimizni davom etamiz. Aytag'iz, qobatdan bek rahatlanib biriga Tatariston Respublikasining atqazangan artisti, eskitkish, mungli tovushli jirchimiz Filus Kahirovni dashik. Filus Kahirov qobatdan Yangi Yulduz sahnasida. Birgalab chirlaymiz qo'shiqni, aytag'iz. Жаным моңнар тулы, әйтер сүзім қалды. Бір мәлі барысы, юғалды, қайларда. Бүгін сен қайларда, қайдан іздем сені, құяшты айларда.
Dime seni yazmışqa Күңелләр ышаған Яралы атышқа Киіп қаз юллары Юғары, юғары Исемім қабатлап Танимын йылдызларына Бик зур рахмәт, хөрмәтле дуслар. Инде менә шуннан да барлык конкурсантларга уңышлар теләп, аларның әлбәттә һәрберсе дә җиңүгә лаеклы дип саныйм. Чөнки шушы елларны үткән кеше, ул конкурслар һәр вакытта йөрәктә дулкынлану, җаваплылык хисе. Без аларга бер тапкыр алкышлап куйык. Барысы да молодцы, барысы да җиңүчеләр. Ә сезнең белән хәзер инде ретро җырларыбызның берсе Шиз кыңгырау моңнарын җырлап үтик. Урап барлар күлмә кышның озын юллары Шың-шың итті жил тузығытта жиз кыңғырау мұңнары Жиз кыңғырау көміш мұңнар Уйлата сіздің хақта Сенің хақтағы уйларым яшілікке алып қайта Жиз кыңғырау көміш мұңнар Уйлата яшьлікке алып қайта Уйлата сенің хақта Шың-шың итті жел тозығытта жиз қыңғырау мұңнары Баяу алып бара екен қышның ұзын юллары Жиз қыңғырау мұңнарында Ұшырашулар, қауышулар, айрылу сағышлары Жиз қыңғырау мұңнарында өткеннің дауышлары Ұшырашулар, қауышулар, айрылу сағышлары Өткеннің дауышлары Таныш, яратқан жырларымыздың бірсі. Әнқамат Набаев сіздері, Васил Хабистан шеткен жыр, жиз қыңғырау мұңнары. Урап, барлары күлмә қышның ұзын юллары. Шың-шың итті жил тозығытта жиз қыңғырау мұңнары. Жиз қыңғырау тағып қына, атлары да шағып қына.
Düştüğümden tiksini alıp kına Jitsin kırav tağıp kına Otları da şabıp kına Kiler idim yaşlığımdan tiksini alıp kına Otları da şabıp kına Rahmet. Татарстанның атказанган артисты, республикабызның алтын тавышы Филюс Кахиров. Филюс Кахиров. Яңа Йылдыз проектының җиңүчесен һәм 3 суперфиналистын biz хәзер игълан итәргә әзер. Безнең жюри әгъзалары сәхнәгә чыга, көчле алкышлар белән каршы алыйк үзләрен. Встречаем аплодисментами Лина өчен мин рус теленә күчтем. Дуслар, каршы алабыз жюри әгъзалары зур сәхнәдә. Һәм шулай ук проектта катнашкан барлык егет-кызларны да сәхнәгә дәшәбез. Каршы алыгыз. Жюри әгъзалары киңәшләшкән, күрәм егет кызларның күзләрендә өмет, курку һәм интриганы саклый киләбез. Һәм сүзне Зәйнәп ханым, Зәйнәп Фәрхетдиновага тапшырсак, бик урынлы булыр дип уйлыйм. Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдиновны микрофон каршына чакырыйк әле. Бер-ике сүз әйтер өчен һәм тәбрикләп алыр өчен. Әлегә җиңүчеләрнең исемен игълан итмибез. Юк, барыгызга да хәерле кич. Бик озак сайладык, бик матур башланды бу яңа йолдыз. Шуңа күрә бүген дә инде бик тә бераз дулкынландыргыч булды. Әйе, барсы да әйбәт тамамланды кебек үзебезгә, сезгә ничек? Матур булды бит, әйме? Яхшы булды, шәп булды. Иң дөрес сүз шул. Шәп булсын киләчәктә дә, барсына да бары тик уңышлы яқты юллар гына теләп калам. Шулай әлеге проектта финалистларны сайлауда актив катнашкан жюри әгъзасы Элвин Грейга сөз. Хәерле көн, хәерле кич. Хөрмәтле участниклар, чынлап та бүген зур яңа йолдыз балкыйчак шушы сәхнәдә һәм дә барыгызга рәхмәт, барыгыз да молодцы, чынлап та дуслар. Молодцы, дуслар. Һәм инде һәр артист бүген җырлаган ул үзенчәлекле. Һәрбернең егетнең кызның тавышы оригиналь. Шуның өчен дуслар, барыгызга уңышлар теләйм. Ә сезгә зур рәхмәт бергә булганга. Жюри составында булган Русланга сөз. Рәхимет, Руслан. Хәерле кич барчагызга да рәхмәт килгән өчен, рәхмәт бу проект тартыннан караган өчен һәр кешегә бик зур рәхмәтебезне белдерәбез һәм иң беренчедән дә инде безнең конкурсантларыбызга да бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Алар бик зур олы юл үттеләр һәм безнең өчен бу бик безне бик дулкынландыра торган нәтиҗәбез бар дип әйтәбез инде. Белмим, кем күбрәк дулкынланадыр, чөнки безнең өчен без барысын да яратабыз, дөресен әйткәндә, бу конкурсантларның һәм барысы да минемчә үстеләр. Барысына да мин алда да уңышлар теләп калам. Һәм инде җиңүчене көтәбез. Җиңүчене көткән арада сүзне Барс Медиа компаниялар төркеменең үсеш һәм инновациялар директоры Динә Гәрәевага тапшырабыз. Хәерле кич, кунаклар, тамашачылар, жюри әгъзалары, конкурсантлар. Озын сүзнең кыскасы бөтенебез көтәбез җиңүчеләрне. Хәзерге вакытта мин Татар җыры сәхнәсендә 18 декабрь көнне 2 исемне әйтеп узам. Алар безнең
катнашалар татар җыры сәхнәсендә 2021 елда. Суперфиналистлар. Суперфиналистлар. Шуларның берсе Марсель Закиров. Марсель Закиров татар җыры 2021 фестивалендә катнашачак. Ильяс Мингазов. Ильяс Мингазов шулай ук татар җыры 2021 сәхнәсендә чыгыш ясаячак. Хәзер мин үзем яныма Алина Арифуллина чакырасым килә, суперфиналистны билгеләрбез бергә. Дуслар, безнең көчле алкышлар. Всем добрый вечер. Какой сегодня замечательный день. Это ощущение, как будто на выпускном. Когда начинался кастинг, начинался проект, все эти ребята были такие трогательные. Они даже, по-моему, не понимали, куда они шли. Они были очень милые, интересные. Мне кажется, за тот период, который они были в этом проекте, они научились очень многому. А самое главное, научились дружить с друг другом, но и творчески. Я думаю, что они очень окрепли, я просто абсолютно уверена. И желаю вам всего самого светлого, потому что у вас только все начинается. Это сегодняшний ваш день рождения, начало, я надеюсь, большого, длинного, бесконечного пути. Все благодаря вам, зрителям. Было непросто, честно вам говорю сразу, определить победителя, потому что каждый показался себя как-то с необычной стороны. Кто-то неожиданно собрался и сделал невероятное. Кто-то показал себя с другой краской. Но после рассуждений долгих, обдумываний, мы пришли к такому решению, что победителем нашего вокального конкурса «Яна Йылдыз» становится Эльвира Миттахова. Эльвира Мифтахова Яңа Йылдыз проектының җиңүчесе исеменә лайык булды. Синан да бу көтелмәгән хәл. Мин бик шатмын, бик зур рәхмәт организаторларга, жюри әгъзаларына. Чыннан да бу проект бик зур мөмкинлек. Чын күңелдән бик зур рәхмәт. Әлеге җиңүчегә нәрсә эләгәсең? Барс Рекордс продюсерлык үзәге белән килешү төзү. Татар җыры халыкара фестивале гала концертында катнашу. Җиңүченең җырына профессиональ аранжировка ясау һәм яздыру. Барс Рекордс продюсерлык үзәге җиңүче җырына видеоклип төшерә һәм TMTV телеканалында ротацияле. Әлбәттә кочаклаша аласыз, әлбәттә котлаша аласыз. Бу чын ихлас эмоцияләр. Бу барысы да чын-чынлап, дуслар, барысы да сезнең каршыгызда һәм бүген әлеге зур сәхнәдә. Тагын бер тапкыр котлыйбыз һәм көчле итеп алкышлыйбыз. Кызлар, егетләр, сез үзегезнең чәчәкләрегезне куеп, тиз генә кабаттан сәхнәгә чыгыгыз, чөнки тамашачы сезне көтә, без болай гына тәмамлый алмыйбыз. Һәр концерт шундый күтәренке нотада тәмамланырга тиеш. Анкра нуктаны да без әлеге Яңа Йылдыз проектының гала концертына нуктаны бик эмоциональ итеп куярга тырышырбыз. Махсус әлеге проект өчен гимн язылды. Шуңа күрә рәхим итеп карагыз, тагын бер тапкыр конкурсантларны күзәтегез, тагын бер тапкыр аларны бик теләп әлеге сәхнәгә чакырам. Дуслар, ханымнар һәм әфәнделәр, каршы алабыз. Егетләр, кызлар, Яңа Йылдыз проектының финалистлары, җиңүчесе сәхнәдә. Сен тынычлан сулышыңны, ашыкмыйча чыгар арын син бүген начар уйлардан.
yıldızlar arasında en yaktısı sen yana yıldız. Yaktırsın bütün dünyalarını, nurun olsun en yaktı. Yanan yıldızlar yaktırsın da en yaktısı sen yana yıldız. Yanan yıldızlar yaktırsın da en yaktısı sen yana yıldız. Yalkınday bulup yüreklerine kabız, kalmasın ağlar birbirimizden yalnız. Birevde anı söndüre almasın. Bütün illerini yaktırsın bakırsın, ışkın dolu dünyanı kaplasın. Yaşam vakitleri gökten ötken, gözlerini kırter. Yaş bayı bütün alıp gitkende, senin vakitin kiler. Yanan yıldızlar arasında en yaktısı sen yana yıldız. Yaktırsın bütün dünyalarını, nurun olsun en yaktı. Yanan yıldızlar yaktırsın da en yaktısı sen yana yıldız. Yürekli düşlerin dizlendire min aşkınların, birleştire şu yakınlıkını sina bule iken, büyük sinanı sakla. Yaş bayı bütün alıp gitkende, senin vakitin kiler. Yanan yıldızlar arasında en yaktısı sen yana yıldız. Yaktırsın bütün dünyalarını, nurun olsun en yaktı. Yanan yıldızlar yaktırsın da en yaktısı sen yana yıldız. Yanan yıldızlar yaktırsın da en yaktısı sen yana yıldız. Dostlar, oğlunuz şeşeklerinizni uyalmağız, barınız, oğlunuz kimge ol şeşekler? Türtüp kursattınız barmağınız bilen. Biz qabata sizin oldunuzda başı yemiz. Yana Yıldız proyektinin yigit kızları. Biz daha burada bir kutlayımız, kuşaklayımız. Rahmet sizge kelüğünüz için, rahmet. Bugün bizim bilen buluğunuz için. Әлеге konsertni siz TMTV telekanalından göre alacaksınız. Rahmet, Kazan biz